Бүгін шәһәрдә дистә еллар дәвамында килгән традиция буенча Канагат Газизуллин истәлегенә бильярд ярышлары бара. Ул легендар шәхеснең 100 еллыгы уңаеннан оештырылды. Икенче төрлерәк дип әйтик микән инде, әтигә безгә әгәр исән булса, аңа 100 яшь булган булыр иде. Шуңа күрә инде без bütün балаларны да каникул чоры булгач, менә bütün оныклар да баш вакытта барда кайтып җитә алмыйлар иде. Бу юлы оныклар да, оныкчыклар да кайтырга тырышты. Безнең bütün булган нәсел рух шушында җыелды. Монда инде безнең әтинеке генә түгел, һәр яктан киленнәрнең дә, bütün кияүләрнең дә, bütün үсендә туган томашалары менә шушында җыелдылар. Әти бик матур тормыш yolu әтинең бик матур. Сез инде аны барыгыз да беләсез. Без инде аны сезнең белән очрашкан сайын әйтәбез. Ләкин мин тагын бер мәртәбә инде әтинең шушылай мактауга лаеклы тормышын сезгә тагын берничә генә сүз әйтер идем. Әти белән әни 4 бала алар үстерделәр инде. Сез барысыгыз да безнең беләсез. Безнең оныкларны да хәзер инде беләсез. Аларның күбесе шушында Азнакай җирлегендә калды. Спортның бу төрі буенча көч сынашырга дип Азнакай шәһәреннән генә түгел, авыллардан да килгән өлкәннәр саны 5 дистәдән артып китте. Сүзне Айдар Хәләфетдиновичка бирәм. Уважаемые ветераны, уважаемые организаторы, сегодня на самом деле в Азнакайском районе праздник спорта. И организовали его семья Газизуллиных, семья Галеева. Огромное спасибо. Вот я уж не первый раз принимаю участие. Конечно, видите, праздник, сколько людей сегодня собрали и для них организовали праздник. Это же для вас в первую очередь. Поэтому огромное спасибо организаторам. Шуннан да үзенең артыннан аның эшен дәвам итәрдәй, аны хөрмәт итәрдәй, һәр вакыт аны искә алып торырдай балалар калдыру, моннан да зур бәхетнең булуы мөмкин түгел. Бүген бик матур бәйрәм, менә безнең ветераннар бик яраталар алар шундый кичәләрне, уеннарны, кайчагында көлеп тә куялар инде, үртәп тә куялар, шулай була карамастан алар шундый актив. Менә бүген дә бөтенесе җыелып килгәннәр. Мин инде шушы матур бәйрәмне үткәргән өчен сезнең барыгызга да олы рәхмәтне белдерәм. Һәм бүген бәйрәмдә катнашучы ветераннарыбызга уңышлар. Канагат абый бер вакытта да кешене рәнҗетмәде, кешегә ачу сакламады. Туры сүзен әйтте һәр вакытта да. Ул, сагыннан барыбер да ул кеше белән килешеп, бер ниди дәгъвага килмичә шулай иттереп эшләү дәврендә бер кемне дә кыерсытмады. Иң улы абый инкилаб Канагат абый белән бер класста укыганнар икән. Алар 224 елга инде бу Сукайышта шулай иттереп, минем инде абый 40 елда Калуга өлкәсендә сугышта ятып кала һәм Канагат абый инде батырлыклар күрсәтеп, ватан сугышында әйләнеп кайта һәм әйтәсем килә, мин күп шәхесләрне барладым. Канагат абыйның менә районда бик сирәк 2 кызыл Йолдыз ордены була сугышта һәм 2 кызыл байрак ордены аннан кайткач алар. Бу күрсәтә инде кешенең нинди тырышлыгы турында. Алар тормышка кирәкле, җәмгыятебезгә кирәкле балалар үстереп, бер-берсен хөрмәт итә торган булып, әти-әнине хөрмәт итә торган булып балалар үстереп, бу дөньядан йөзләре кызарып китәр булмады. Аларның йөзе якты булды һәм инде үлем аларның яткан урыннары йомшак булсын, караңгы урлары якты булсын, разый булып, соңгы урыннары җәннәтнең түрләрендә булсын дип әйтәс килә. Амин.